Яңа Гасыр каналында Татарстан хәбәрләре тапшыруы, студияда Илгиз Шәкуров, хәерле кич. Казанның Дәрвишләр бистәсендәге бер мәктәптә укучы малай икенче яшүсмергә пычак белән кадаган. Бүген тикшерү комитеты хулиганлык мәддәсе буенча җинаять эше кузгатты. Тикшерүчеләр фаразы буенча Казандагы уку йортында 6 сентябрьдә 15 һәм 14 яшьлек ике яшүсмер арасында низах килеп чыккан. 9 сыйныфта укучы малай мәктәп бакчасыннан пычак алып, икенче яшүсмернең күкрәгенә 2 тапкыр суга. Зыян күрүчене шәһәрдәге медицина оешмаларының берсенә алып китеп, ярдәм күрсәтәләр. Мәктәптәге гадәттән тыш хәлнең сәбәпләрен тикшерәләр. Хокук органнары уку йортындагы җаваплы җитәкчеләрнең эшчәнлегенә бәя бирәчәк. Нападавший пояснил Hüjum полицейским, etken яшүсмер полиция хезмәткәрләренә пычакны спорт мәйданчыгында таптым дип әйткән. Аның белән балык булмаганнар бүлеге хезмәткәрләре аңлату эшләре алып бара. Зыян күрүчегә тиешле медицина ярдәме күрсәтелгән. Тәнендәге җәрәхәтләрен суд медицина экспертизасы хезмәткәрләре караячак. Мәктәптәге гадәттән тыш хәл буенча полиция тикшерү үткәрә. Республика прокуратурасында хәбәр итүләренчә, күзәтчелек органы мәктәптә балаларның иминлеген ничек тәэмин ителгәнлеген тикшерә. Прокуратура мәктәп хакимиятының укучыларның иминлеген тәэмин итү буенча законнарны ничек үтәвен тикшерәчәк. Нинди чаралар күреләчәге, аның нәтиҗәләре буенча хәл ителә. Биектауда ихтыяҗ зур булган яңа мәктәпне 1 сентябрьгә төзеп өлгертәләр, аңа илтүче юлны да салалар. Әмма тротуар, юл билгеләре, яктырткычлар кую өчен өстәмә акча каралмаган булып чыга. Шуңа күрә хәзер укучылар мәктәпкә машиналар белән янәшә, юл кырыннан ук йөрергә мәҗбүр. Әтиәниләр моны куркыныч дип саный. Биектау районы башкарма комитетында мәктәпкә илтүче юлны салу бик кыйммәткә төште, аны тиешле дәрәҗәгә китерү өчен әлегә акча юк диләр. Проблеманы хәл итү юлын эзлиләрме? Теманы Рүзәл Шәрипов дәвам итә. Биектауның 5-нче мәктәбе узган атындагына ачылган. Ул яңа төзелеп килүче торак комплекстагы беренче уку йорты. Бирдә яшәүчеләр аның эшли башлавын зарыгып көткән. Балаларны мәктәпкә җәяү йөртеп булыр дип өметләнгәннәр. Тик теләкләре тормышка ашмый. Уку йортына илтүче юлдан йөрү бик куркыныч ди әтиәниләр. Бу яңа мәктәпкә илтә торган бердән-бер юл. Күргәнебезчә машиналар тыз-быз йөреп тора, кайберләре балаларны күргәч тә тизлекләрен киметми. Моның өчен бирдә махсус юл билгеләре дә куелмаган. Шуңа күрә балалар мәктәпкә менә шушы таштан барга мәҗбүр. Талия Шәйхетдинова әлеге юлдан көндә улы белән кызын мәктәпкә озатам. Ул бик тар, ә машиналар күп йөри дигән кеше. Шуңа күрә балаларын укырга үзләрен генә җибәрергә куркам. Кичә мәктәпкә балаларны озаттым. Бу хатны көнемдә үземнең Мин үзем курка бардым. Чөнки монда каршы якка килгән машиналар белән астан мөгән машиналар узып китә алмыйлар. И балалар кырыйга чыгарга тиеш булалар. Менә шушы салынган щебенкадан алып барырга тиеш булалар. Бу беренчедән не безопасно, ә икенчедән балаларның аяк киемнәре туза. Әтиәниләр әйтүенчә, узган атнада бирдә бер баланы аздан гына машина бәрдерми калган. Балалар йөри торган юл имин булырга тиеш диалар. Шуңа күрә асфальтны киңәйтеп тротуар салуларын, машина йөртүчеләр өчен юл билгеләре куюларын сорыйлар. Машиналарга аерым юл кирәк, конечно. Пешеходларга аерым, потому что монда машина да йөри, ниле. Машиналар да йөргәч бик ни. Куркыныч балаларны җәтергә. Машина белән күп йөриләр. Менә бу балага әле кагыйда аңлатып килеп барам. Улым бу яктан гына йөртеп, машина арттан килә торганлыгын дип, балаларны үзләренә чыгарып җибәреп булмый. Әтиәниләрне юл читендә яктырткычлар булмауда борчый. Бирдәге юлдан кайчан курыкмыйча йөри алырбыз соң дигән сорау белән алар Биектау хакимиятенә мөрәҗәгать иткән, ләкин уңай җавап алмадык диләр. Кызыксындырган сорауларга бернинди конкрет җавап та бирелмәде. Мәктәпкә бара торган юлда бернинди знакларда булырга тиеш түгел икән. Алар әйтүенчә бернинди тротуарда, освещениедә булырга тиеш түгел икән. Замглавыйның әйтүе буенча бюджетта бернинди акча да калмаган, бүленеп бирелгән акчалар калмаган, хотя алар были выделены. Башкарма комитетта әйтүләренчә, бу юлны салуга 20 миллион сумнан артык акча тотылган. Тротуарлар ясауга, юл билгеләре һәм яктырткычлар урнаштыруга тагын 50 миллионнан артык кирәк диләр. Немаловажно, там 24 миллион рублей. Биектауның 5-нче мәктәбенә илтә торган юлны булай да 24 миллион сумга салдырдык. Бу акча республика бюджетыннан өстәмә рәвештә бүлеп бирелде. Бирдә тротуарлар ясарга, ут баганалары куярга кирәклеген беләбез. Барсын да эшләп чыгар өчен 50 миллион сумнан артык акча кирәк. Әлегә финанслау чыганагы билгеләнмәгән, ләкин бу проблема безнең игътибар үзәгендә тора һәм без әлеге мәсьәләне хәл итү юлын эзлибез.
Биектауның яңа торак комплексында юл кайчан имин булыр, моны төгәл әйтмиләр. Әлегә балалар мәктәпкә тормышларын һәм сәламәтлекләрен куркыныч астына куеп йөрергә мәҗбүр. Көндез машиналарга юл биреп, караңгыда яктырткычлар кулланып. Биектау районыннан Рүзәл Шарипов, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Бүген Владимир Путин видео әлемтә аша М12 трассасының беренче участогын ачты. Ул 23 чакрым озынлыкта һәм Мәскәүнең зур бөҗрасын Мәскәү өлкәсенең Үзәк бөҗра юлын тоташтыра. Исегезгә төшерәбез, Мәскәү-Казан-Екатеринбург тиз йөрешле трассасы Европа Көнбатыш Кытай халыкара транспорт маршруты буенча төзелә. Татарстанда ул Койбыш, Апас, Югары-Слан, Лаеш һәм Питрәш районнары аша уза. Республикада аның озынлыгы 142 чакрым булачак. Эш тулысынча 2024 елга төгәлләнергә тиеш. Бу трасса кулланылышка тапшырылгач, Мәскәүдән Казанга 2 тапкыр тизрәк, 6 сәгать ярымда барып җитеп булачак. Владимир Путин төзүчеләргә уңышлар теләде һәм эшне график буенча башкарырга кушты. Напомню, согласно планам, до конца 2024 года должно быть завершено создание трассы Москва-Казань, Екатеринбург. В итоге, с учетом уже действующей автодороги Нева, время в пути от Санкт-Петербурга до Екатеринбурга сократится почти в 2 раза, с 31 до 17,5 часов. Бүген Россиядә финансчылар көне билгеләп үтелә. Шул уңайдан Рөстәм Миңнеханов социаль челтәрләрендә котлау урнаштырды. Финанслар министрлыгында эшләү тормышымның иң кыен, әмма бик тә кызыклы еллары дип искә алган президент. 1996-1998 елларда Рөстәм Миңнеханов финанслар министры булып эшләде. Ул хезмәттәшләренә башкарган эшләре өчен рәхмәт белдерде. Һәм бүген хөкүмәт йортында республиканың 2023-2025 елларга исәпләнгән социаль-икътисади үсеш күрсәткечләренә багышланган киңәшмә үтте. Анда нәкъ менә финанс өлкәсендә эшләүчеләр җыелды. Җыелыш премьер Алексей Песошин җитәкчелегендә бара. Видео элемтә аша анда президент Рөстәм Миңнеханов катнашты. Ел икътисади яктан авыр булуга карамастан, сәнәгатьтә җитештерү, төзелеш күләме кимеми, алга таба да шул юнәлештә эшләргә тиешбез ди президент. Бүген логистика белән проблемалар бар, яңа базарлар табу буенча эшләргә кирәк. Иң мөһиме салым буенча җыелган бурычны киметү. Бүген ул 3 миллиард сумга артып 12 миллиардка җиткән. Татарстан бюджетының 2023 елга салым һәм салымнан булмаган киремнәре 342 миллиард сум булыр дип фаразлана. Бу хакта финанс министры Радик Гайзатуллин хәбәр итте. Быелның гыйнвар-июль айларында республиканың тулаем төбәк продукты 2 триллион 116 миллиард сум булган. Бу узган елның шул вакыты белән чагыштырып караганда 105%-ка артыграк дигән сүз. Стратегик мөһим максатларны тормышка ашыруда ил күләм проектлар, социаль, федераль һәм республика программалары нәтиҗәле алып барыла. Без муниципаль берәмлекләр белән бергә бюджет кытлыгын каплап, бюджет акчасын үз вакытында һәм сыйфатлы итеп файдаланырга, киремнәрне фаразланган күләмдә тупларга, салымнар буенча җыелмый калган өлешне кыскартырга тиешбез. В стране и в мире сохраняется повышенная неопределенность траектории развития. В результате беспрецедентного внешнего давления на нашу страну появились новые вызовы. Вместе с тем, благодаря принимаемым предприятиями мерам, а также реализации федеральных и республиканских мер поддержки, ситуация в экономике республики остается стабильной. Бюджетның чыгымнары республика президентының Дәүләт Советына юлламасында билгеләнгән өстенлекле максатларны тормышка ашыру мөмкинлеге бирәчәк. 2023 елда ул 30 миллиард сум булыр дип фаразлана. Әйтик, торак коммуналь хуҗалык тармагына 11 миллиард, әйләнә-тирә мөхитне саклауга 577 миллион сум каралган. Социаль-мәдәни өлкәдә иң күп чыгымнар мәгариф тармагына карый 113 миллиард сум. Торак сәнәгать инфраструктура тармагында эш күләмен киметмәү күздә тотыла. Киләсе елга 2 миллион 830 квадрат метр торакны кулланылышка тапшырырга планлаштыралар. План на 23 год более 782 миллиардов рублей. 2023 елга инвестицияләр күләме 782 миллиард сум булыр дип көтелә. Инвесторларның активлыгын арттыру өчен шартлар тудыру буенча нәтиҗәле эш алып барырга кирәк. Без әлегә инвестицияләр рейтингында 2нче урында, үсеш өчен мөмкинлекләр бар әле.
Финансчылар көне белән Фәрит Мөхәммәтшин да котлады. Салих Сәйдәшев исемендәге зур концертлар залында бүген кич бәйрәм тантанасы узды. Дәүләт Совет рәисе үз котлауында парламент белән финанс оешмаларының уртак эшчәнлеге, финанс министрлыгының канун чыгарудагы актив хезмәттәшлеген билгеләп үтте. Фәрит Мөхәммәтшин әйтүенчә, финанс министрлыгының төгәл һәм тотрыклы эшләве аны 20 ел буе җитәкләгән Радик Гайзатуллинның һәм аның кул астында эшләүче команданың һөнәри осталыгы да парламент башлыгы финанс министрына һәм бу оешманың иң лаеклы хезмәткәрләренә Россия һәм Татарстанның дәүләт бүләкләрен тапшырды. В обществе понимание важности вашей работы есть. Люди понимают, что за каждой копейкой, за каждым рублем стоит конкретный человек. Самое главное – правильно спрогнозировать, создать условия для того, чтобы эти деньги приходили в бюджеты и правильно их использовать. Вот вы какой благородной работой занимаетесь. Спасибо вам, с праздником, будьте здоровы. Шулай ук бүген Фәрит Мөхәммәтшин Казакъстанның Россиядәге гадәттән тыш һәм тулы вәкаләтле илчесе Ермек Кашырбаев белән очрашты. Алар хезмәттәшлекне арттыру, аерым алганда парламент-ара элемтәләрне ныгыту хакында сөйләште. Илче Казанга Казакъстан мәдәнияте көннәрендә катнашу өчен килгән. Халыкара мөселман киносы фестивалендә дә әлеге республикадан 5 кино картина тәкъдим ителә. Бу атна ахырында исә Казакъстанның Абай өлкәсендә беренче Иртыш буе халыкара Сабан туе узачак. Татарлар күп яшәүче Семей шәһәрендә татар сәнгать мәктәбенең 30 еллыгына багышланган чаралар үткәрелә. Икътисади хезмәттәшлектә үсештә Казакъстанда ортак проектлар тормышка ашырыла, яңа эш урыннары булдырыла. Жақын арада біздің президентіміз Татарстанға ресми сапармен келіп кеткен. Үш қалада болған, Қазанда болған. Күптән түгел безнең президентыбыз эш сәфәре белән Татарстанга килгән иде. Казан, Түбән Кама, Ярчалы шәһәрләрендә булды. Нефтегаз тармагы, шиналар җитештерү, сәнәгатьнең башка өлкәләрендә мөһим проектлар имзаланды. Алар Казакъстанда уңышлы тормышка ашырыла. Наши ведущие нефтяные компании, автомобилестроители, перед визитом господина посла я беседовал с их руководителями, они говорят, мы уже побывали там, мы выполняем договоренности наших президентов о том, что будем кооперироваться и создавать новые возможности для совместного производства. Нам надо, как говорится, в эти непростые времена держаться вместе, подставляя плечо друг другу. Берничә минуттан Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында Казакъстанның сәнгать осталары катнашында гала-концерт башлана. Әлеге республиканың халык уен кораллары милли оркестры, танылган башкаручылары һәм иҗат коллективлары чыгыш ясаячак. Концерт башланганчы театр фойесында Казакъстан рәссамнарының картиналары белән танышырга мөмкин иде. Күргәзмә Алабуга дәүләт тарихи архитектура һәм сәнгать музей тыюлыгы фондларында сакланган иҗат эшләреннән оештырылган. Безгә шәһәргә килүче һәр рәссам бер темага эшләрен ясый. Монда күрергә була йолаларга багышланган темаларны, шулай ук халык, шулай ук туйларга багышланган темаларны шушы эшләрдә күрергә була. Казакларда шундый сүз бар. Бер казак туйы да татар җырыннан башка узмый. Әмма бу безнең халкыбызга да кары, чөнки без татар җыры дип яратып җырлаган, тыңлаган җырларның бер өлеше ул казак җырлары. Әнкәйгә багышланган җырларның бер өлеше ул казак җырлары. Мөселман киносы фестивале барышында Ибн Фадлан фильмын кабат күрсәтәчәкләр. Бу аны карарга теләүчеләр күп булу белән бәйле. Тарихи картинаны бу шимбә 10 сентябрьдә Республика Сәүдә үзәгендәге синема кинотеатрының бер юлы 2 залында 19 сәгать 25 минутта карап булачак. Документаль нәфис фильмның премьерасы кичә Мөселман киносы фестиваленең ачылыш тантанасыннан соң узды. Тамашачылар күп булу сәбәпле алар өчен өстәмә зал ачарга туры килә. Премьерадан соң картинаның авторлары белән иҗади очрашу уза. Ибн Фадлан фильмын 1 ел төшергәннәр. Ул Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулуга багышлана. Тамашачыны 920 елга алып кайталар. Фильмның сюжеты буенча Ибн Фадланның Болгарга сәяхәте күрсәтелә. Көз башында Татарстанда көндәлек кулланыла торган яшелчәләрнең бәясе төшкән, йомырка белән чәй кыйммәтләнгән, азык-төлек бәяләренә күзәтүне бүген Реальное время газетасы ясады. Андагы мәкаләне укый аласыз.
Казанның Россия Ислам институтында Валиулла хәзрәт Якуповны искә алдылар. Быел аның бакыйлыкка күчкәненә 10 ел булды. Ул ислам мәгарифе үсешенә зур өлеш керткән шәхес. Аның тырышлыгы белән иман нәшрияты оештырыла, Мөхәммәдия Касыймия мәдрәсәсе өммәтебезгә кайтарыла, Апанай мәчете төзекләндерелә. Быелгы кичә Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүнең 1100 һәм Мөхәммәдия мәдрәсәсе ачылуга 140 ел тулуга багышланган иде. Җыенда Чулпан Касыймова да катнашты. Быелгы Якупов укуларына зур яңалык кертелмәде ди конференцияны оештыручылар. Асылы алыштыргысыз. Галимнең мөселман өммәте өчен башкарган эшчәнлеген өйрәнү, ул калдырган бай мирасны яшь буынга тапшыра бару. Шуңа да чарага шәкертләрне күпләп чакыралар. Күп кырлык шидем. Мәгълүматкә бик бай кеше. Гыйлемгә ия булган. Ул төрле катландагы кешеләр белән эшли ала торган шәхес иде. Булсын яшьләр белән, улы яшьтәге кешеләр белән булсын, шул ук иҗат әһелләр белән, галимнәр белән, администрация системасы белән эшли белә торган шәхес буларак ул халык арасына кирип тә калды. Бүген биредә Аллага таян конкурсы җиңүчеләрен дә бүләкләделәр. Әлбәттә, аның бөтен хезмәтләрен белән әлемен танышып өйрәнеп чыгу мөмкин түгел, чөнки бу бик зур мирас, бай мирас, тәрҗемәчләр дә бар аның. Киләчәктә инде тагын да кызыксынып, тагын да күбрәк белермен дигән өметтә калам. Вәлиулла хәзрәт йөзләгән фәнни хезмәт тәрҗемәләр авторы. Аның китапларын электрон форматка күчерү буенча да зур эш алып барыла. Кайберләре өстәл китабына да әйләнгән. Сайлау мәсьәләләрен чыгару турында да сүз алып барабыз. Иншалла, бәлки киләсе елга без ул сайлау мәсьәләләрне дә чыгарабыз. Чөнки Вәлиулла хәзрәтнең шуннан да мирасы бик зур. Ул инде 100дән артык китап авторы. Алар инде бүген дә үзенең актуальлыгын югалтмаган, шуңа күрә дә аларны чыгару бик мөһим. Вәлиулла хәзрәт иман нәшриятының мөхәррире иде. Шулай ук Мөхәммәдия мәдрәсәсенә яңа сулыш өрүче. Аның җитәкчелегендә Апанай мәчете торгызыла. Касыймия мәдрәсәсе өммәтебезгә кайтарыла. Мөхәммәдияне тирән мәгънәле эштәлек белән тулыландыра. Аның укыту программасын төзи. Укытучыларны җәлеп итә. Соңыннан Вәлиулла хәзрәт үзенең шушы тәҗрибәсен республиканың барлык мәдрәсәләре өчен белем стандартларын эшләүгә сала. Алар бүгенгә кадәр гамәлдә һәм Россиянең төрле төбәкләрендә дә файдаланыла. Хәзер Мөхәммәдия мәдрәсәсе Россиядә иң танылган уку йортларының берсе. Бинасында узган елы ремонт эшләре башланган иде. Бу көздә аларны төгәлләргә ниятлиләр. Янәшәдә яңа бина да төзелде. Тиздән ул кулланышка тапшырылачак. Быел Мөхәммәдия мәдрәсәсенә 140 ел, 90-нчы елларда аны Вәлиулла хәзрәт янәдән мөселманнарга кайтаруга ирешә. Хәзер биредә 1000нән артык шәкерт белем ала. Шуңа күрә яңа бина төзү кирәк иде диләр. 30 август көнне мәдрәсәне Рөстәм Миннеханов та карады. Монда ул Россиянең төзелеш һәм трак коммуналь хуҗалык министры Ирек Фәйзуллин, Татарстанның дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев, Казан мэры Илсур Метшин белән килә. Кунаклар яңа бина белән танышты, студентлар өчен булдырылган шартларны карады. Мөхәммәдиянең тулай торагы 54 кешегә исәпләнгән. Административ корпуста уку сыйныфлары, архив һәм конференциялар бүлмәсе бар. Юбилей елында Вәлиулла хәзрәткә багышлап чараларны уздырырга ниятләйбез. Шул ук түгәрәк стәлләр булсын, класс вакытларында булсын, шушы балаларыбыз безнең элекке булган мөдирләребезне, директорларыбызны онытмасыннар. Исән булса Вәлиулла хәзрәткә киләсе елда 60 яшь тулган булыр иде. 2023 елдан Якупов укулары Мөхәммәдия мәдрәсәсендә үткәрелә башларга тиеш. Чулпан Касыймова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Россиянең большая перемена зур тәнәфес конкурсы җиңүчеләре поездда илнең 13 шәһәре буенча сәяхәт итә. Маршрут Санкт-Петербургта башланып, Владивостокта тәмамланачак. Бүген алар Казанда тукталыш ясады. Бу сәфәр конкурста җиңгән өчен бүләк. Әлеге малайлар һәм кызлар илнең төрле шәһәрләреннән, алар 5-7 сыйныф укучылары. Бәйгенең финалы җәй уртасында Артек халыкара балалар үзәгендә үтте. Зур тәнәфес конкурсында 1,5 миллион укучы катнашкан. 300 җиңүченең 3-се Татарстаннан. Әмир Насыйбуллин 187 лицейдан, Илья Полянский 6 гимназиядан, Полина Иванова 102 гимназия укучысы. Конкурста катнашучылар фән һәм технологияләр, сәнгать һәм журналистика, экология һәм волонтерлык юнәлешләрендә осталыгын күрсәткән. Бәйгенең соңгы этабында командаларга тупланып, үз проектларын тәкъдим иткәннәр. Маршрут буенча туктаган шәһәрләрнең иң мотор урыннары белән танышачаклар.
Төрле төбәктә алар катнашырлар, кызыклы, сыйфатлы экскурсияләрдә Казанда әйтик. Иннополис, Урам парк, Милли китапханә, Казан Кремле, шулай ук шул менә сәяхәт дәвамында алар Байкалның матурлыгын күрерләр, алар Мәскәүнең Кызыл мәйданын күрәчәкләр. У меня была мечта побывать на Байкале. Байкалга бару минем зур хыялым, зур тәнәфес ярдәмендә, ул тормышка аша. Я прыгал до потолка прям вот так, говорил: ура! Әмир большая перемена конкурсында жеңгәч, без Казан лицейында клуб большая перемена оештырдык. Ул анда башка балалар белән тәҗрибәләре белән уртаклаша. Татарстанның балалары күбрәк җиңү өчен бу клуб булдырылды. Казань это, наверное, один из лучших российских городов. Казан илнең иң яхшы шәһәрләренең берсе. Минем монда булганым бар иде. Бай архитектурасы, кунакчыл кешеләре белән ошады. Очень гостеприимный город. 21 сентябрьдә Казанда Фиджитал дип аталган ярышлар башлана. Ул киләчәк уеннары дигән халыкара дәрәҗәдәге турнир алдыннан сынау чарасы буларак оештырыла. Әлеге турнирны 2024 елда Татарстан кабул итәчәк. Фиджитал ул спортның классик төрләрен һәм киберспортны берләштерүче уеннар. Аның беренче турнирына 4 төрле ярыш кертелгән. Футбол һәм баскетбол уеннары башта виртуаль платформада, соңыннан спорт мәйданчыкларында узачак. Квадрокоптерлар узышы, компьютер уеннары да планлаштырыла. Казан Экспо үзәгенә Россиядән 100 катнашучы киләчәк, чит илләрдән Бразилия командасы кушылачак. Игры пройдут в 2024 году. Киләчәк уеннары 10 көн дәвам итәргә тиеш. 2000-нан артык катнашучы 15 спорт төрендә ярышачак. Хәзер Казандагы бу уеннар үтәчәк объектларны барлыйбыз. Турнирның күп өлеше Казан Экспода булачак. Иннополисны һәм Идел буе спорт академиясендә күздә тотабыз. Кайбер спорт ярышларын IT паркта да үткәрербез. Казанның Акчарлак бассейнында даун синдромлы спортчылар арасында йөзү буенча Олимпиаданың беренче көне тәмамланды. Бергә җиңәрбез дип аталган турнир быел халыкара дәрәҗәдә уза. Анда Россия, Израиль, Казакстан, Белоруссия, Үзбәкстан һәм Италиядән 150 спортчы катнаша. Бүген алар 25, 50, 100 һәм 200 метрлы дистанциядә көч сынашты. Ярышлар махсус Олимпиада кагыйдәләре буенча үткәрелә. Татарстанда бергә җиңәрбез турниры 4-нче ел оештырыла. Быел ул 11 сентябрьгә кадәр дәвам итә. Основная цель мероприятия вообще привлечение людей с синдромом Дауна к занятиям. Бу ярышларны без ни өчен уздырабыз? Даун синдромлы кешеләрне спортка җәлеп итәсебез килә. Балаларның, яшүсмерләрнең, өлкәннәрнең елдан-ел күбрәк катнашуы бу турнирның алар өчен никадәр мөһим булуын күрсәтә. Һәр спортчы җиңәме, ул җиңмиме, күтәренке хис-тойгылар һәм бүләкләр белән кайтып китәчәк. Атнаның 4-нче көне шундый яңалыклар алып килде. Ул салкын һәм яңгырлы булды. Көзнең моңсулыгына бирешмәскә аның ачык төсләре, бизәкләре ярдәм итә. Казан үзәгендәге Әкият Курчак театры янындагы матурлыкны сез дә күрегез. Исән-имин булыйк. Михайловская усадьба. Ул җылы күрешүләр һәм күркәм вакыйгалар урыны. Хыялында йөрткән чараны безнең белән бергә үткәр. Как выгодно подключить спутниковое телевидение? С НТВ Плюс просто. Подключайтесь по акции телекэшбэк 100%, и стоимость приставки вернется на абонентский счет в полном размере. Оплачивайте бонусами просмотра дополнительных тематических пакетов и смотрите то, что любите. Подключайтесь к НТВ Плюс в фирменных салонах вашего города. 9 һәм 10 сентябрьдә Казан ярминкәсендә мусульман мәдәният күргәзмәсе, товарлар, кием, мусульман әдәбияты һәм халал азык-төлек, мусульман мода күрсәтмәсе, лекциялар. Купил кэшбэк. Купил кэшбэк. С дебетовой карты МИР Акбарсбанка и с кэшбэком 10% на все этот процесс никогда не остановится. Установите приложение Акбарс онлайн и оформите бесплатную карту. Габделфет Сафин. Юбилей концертлары. 29 октябрь Әлмәт, 18 ноябрь Уфа, 28 Түбән Кама, 7 декабрь Казан Пирамида, 5 гыйнвар Уфа, 7 Стәрлетама, 9-10 февраль Чаллы, 20 февраль Мәскәү, 5 март Казан Пирамида. Габделфет Сафин. Бывают моменты, которые нельзя упускать.
Откройте вклад до 1 октября в Акбарсбанке и выиграйте повышенную ставку 20% годовых. Подробнее на akbars.ru. Отдохнуть с выгодой. Это реально. До 10 сентября оплачивайте поездку на базы отдыха на берегу Карабашского водохранилища картой «Мир» и получайте кэшбэк 20%. Подробная информация на сайте socal.tatneft.ru и по телефону в Альметьевске 304 191. Татнефть. С заботой о вас и о вашем здоровье. ЖК «Светлая долина». Семейный жилой комплекс в Казани. 3 детских сада и школа. Акбарсдом. Дом там, где мы. Теперь присоединиться к электрическим сетям проще, чем кажется. Зайдите на сайт сетевой компании, авторизуйтесь, подайте заявку на техприсоединение и следите за ее исполнением с мобильного устройства. Сетевая компания. С заботой о каждом, с энергией для всех. Қадірлі тамашашылар, Кәрим Тинчурин театрында 15-16 һәм 30 сентябрь көннәрендә «Хан кызы турандык» спектаклінің премьерасы. Рәхим итегез. Казанский цирк представляет впервые в Казани цирковой мюзикл «Аладдин». Количество спектаклей ограничено. Исәнмесез, эфирда һава торышы чарылышы. Сентябрьнең 1 көннәре Арктик һава массалары үтеп керү аркасында салкын булды. Яндекс погода хезмәте хәбәр итүенчә, көньяк-көнчыгыш Бөгелмә, Баулы, Азнакайда салкын һава саклана, уртача 11 градуска кадәр. Төньяк-көнчыгыш Түбән Кама, Яршалы, Алабугада явым-төшемнәр көтелә 10 градуска кадәр. Төньякта Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида алмашынучан болытлы һава урыны белән яңгырлар уртача 10 градус. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта аязучан болытлы һава яңгыр явырга мөмкин 9 градус. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә яңгыр явачак дип фаразлана 10 градус җылы. Чистай, Нурлат, Мамадышта шулай ук яңгырлы һәм җилле уртача 10 градус. Көз 1 көннәрендә үк салкынча булуына карамастан, синоптиклар сентябрь җылысы һәм матурлыгы белән ләззәтләнәчәкбез дип вәгъдә бирәләр. Сезнең өчен кызыклы мәгълүмат. Аверс банкы бизнеска яңа тышкы икътисади эшчәнлеккә күнегергә ярдәм итә һәм бушлай исәп-хисап счеты ачарга халыкара банкларда төрек лирасы, Кытай юане, Казакстан теңгелары белән эш иткәндә түбән комиссия тәкъдим итә. Банк Аверс помогает бизнесу адаптироваться к новым условиям внешнеэкономической деятельности. Банк расширил возможности по валютному обслуживанию клиентов. В рамках акции «Выгодный ВЭТ для бизнеса» Банк Аверс предлагает бесплатное открытие расчетного счета и сниженную комиссию на международные переводы. Банк Аверс. Надежность имеет традиции. Яхшы протест читтә торсын. Без буны хәтта некроз стадиясендә дә торгызырга сәләтлебез. Операциясыз бортик бер укол ярдәмендә. Хәзер үк доктор Ос медицина үзәгенә ярты бәясенә кабул итүгә языл. Доктор Ост федераль шилтәренең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 14 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операциянең кирәге калмый. Башкалабыз Казанда болытлы һава, урыны белән яңгырлар көтелә, уртача 11 градус. Җилтен яктан. Атмосфера басымы төрекөмеш баганасының 757 миллиметрын тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 73%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар. Сау сәламәт булыгыз.